Исәмсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Фотога төшәр өчен можар эзләп йорт түбәләренә менәләр, мондый яшүсмерләр белән ничек көрәшәләр? Намуслы эшмәкәрләр белән закон бузучы эшкуарлар арасындагы көрәш дәвам итә. Кем ота һәм кем оттыра? Фәридә Сабирҗанова сюжетында. 1 июльдән онлайн кассаларны куллану гамәлгә керә. Салым инспекциясендә эшмәкәрләр өчен ачык дәресләр үткәрелә. Яшүсмерләр тагын йорт түбәләрендә йөри башлады. Кисәтүләргә карамастан алар үзләрен куркыныч астына куялар. Шушы араларда социаль шелтәрләрдә тагын бер шундый фотосурәт барлыкка килде. Малайлар 29-да 13 йорты түбәсенә менгәннәр. Теманы хәбәрчебез Лилия Гатина дәвам итә. Әлеге яшүсмерләр төркемен подъезд янында 29-да 13 йортында яшәүче Галина Ножкина күреп ала. Аның сүзләренә караганда, ул оныгы белән урамда йөргән вакытта подъезддан чыгып баручы егетләргә игътибар итә. Алар 7 кеше була. Һәрберсе дә безнең йорттан түгел иде, ди Галина Ножкина. Башта уйладым, берсенең туган көне микән, или проводым микән дип. Юк, андай нәрсә булмаган. Вот алар монда тавышлангач килеп предупреждать иттем дә инде мәйтәм, тавышланмагыз, ватмагыз монда дип инде алар китеп бардылар шабып. Шаһитләрнең сүзләренә караганда, кичә 7 егет әлеге баскычтан менеп түбәгә чыкканнар, әмма бүген инде түбәгә юл ябык. Анда яңа йозак куйганнар. Мондый проблема беренче көн генә түгел дип сөйләде безгә Челныстрой ремонт компаниясе директоры. Яшүсмерләр түбәгә яхшы фото ясарга һәм адреналин алырга менәләр, әмма үз тормышларын куркыныч янауны оныталар. Проверки проводятся постоянно. У нас есть представление непосредственно от прокуратуры, которая дает нам указания, что мы проводили проверки. Проверки проводятся постоянно, можно сказать, даже еженедельно. Мондый проблема 29-нчы комплекста гына түгел. Чолы-ТВ кайнар линиясына 11-01 йортында яшәүчеләр дә мөрәҗәгать итте. Аларда да шундый ук хәл. Әгәр дә 29-да 13 йортында мәсьәләне тиз арада хәл иткән булсалар, 11-01 йортында киресенчә бу проблема турында күрәсең беркем дә белми. Безнең төшерү төркеме килгәндә түбәдә ишек ачык иде. Белгечләр атна саен өйләргә йөреп түбәләргә керү юлларын тикшереп тора. Әмма яшүсмерләрне туктатып булмый. Тормышларын куркыныч астына куеп, алар йозакларны җимерә, түбә буйлап йөри. Һәр подъездагы түбә ишеге төбенә каравылчы кую мөмкин түгел. Тормыш бер генә бирелә. Шуны онытмаска кирәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Газ әле дә юк. 18-03 йортында яшәүчеләр зәңгәр ягулык булмауга зарлануларын дәвам итә. Күп катлы йортта газны үзү турындагы сюжетны без узган атнада күрсәткән идек. Ул чакта Челны газ предприятиесендә беренче подъезд янында газ исе турында хәбәр килде. Газны шуңа өздек дип аңлатканнар иде. Әмма газны кабат җибәрү мөмкин булмый, чөнки моның өчен барлык фатирларга да кереп тикшерү үткәрергә кирәк. Әле дә 2 фатирда ишек ачмыйлар, шуңа газ бирү вакыты төгәл билгесез. Намуслы эшмәкәрләр белән закон бузучы эшкуарлар арасында көрәш дәвам итә. Беренчеләре шәһәр сайтындагы аукционнарда катнашып, сәүдә урыннарын ота, салымнар аренда өчен түли. Икенчеләре күләгә астында калып, үзләре турында белгертмичә штрафлар түләп эшли бирә. Телеканалыбызның кайнар элемтәсенә мөрәҗәгать иткән ханым намуслы эшмәкәрләр исәбендә, әмма алга таба сәүдәсен закон нигезендә алып баруда ышанычын югалта бара. Тулырак коллегам Фәридә Сабирҗанова видеосюжетында. Юлия Иванова яшелчә һәм җиләк җимешләр белән сату итә. Сәүдә урыны җиңү паркы янында урнашкан. Әлеге урынны аукционда ота. Кеше күп йөри, яхшы керем алырга мөмкин. Әмма якында урнашкан законсыз сату урыны комачау итә, ди Юлия Иванова. Табыш кичкенә, аренда документларны рәсмиләштерү өчен акча кирәк. Юлия ханым автозавод районы башкарма комитетына мөрәҗәгать иткән. Күп тапкырлар законсыз сәүдә белән шөгыльләнүчеләр административ җаваплылыкка тартылган. Әмма нәтиҗәсе юк. Вся проблема в том, что женщина, которая работает непосредственно на месте, так как хозяина никогда нету и его невозможно уловить, женщина, она является просто физическим лицом. И по нашим законам физическое лицо несет ответственность только в размере 1000 рублей в день. То есть ее один раз оштрафовали, все, больше не могут. Она может продолжать работать дальше. Сатып алучылар да сәүдә урынының законлы булуыннан бигрәк товарның үзенә игътибар итә. Арзанрак булса, бик әйбәт. Пенсионерларга шул кирәк. Бәясенә дә карыйбыз, инде мотор чисталыгына да карыйбыз. Если они, откровенно говоря, не платят за аренду, это, конечно, не очень хорошо. Вот, как гражданин, я могу так сказать. Но лично как, допустим, человек, который покупает, взять хороший товар, хорошего качества и по хорошей цене доступной. Поэтому для меня это важно.
Биредә законсыз сәүдә эше яшелчә җиләк җимеш сату белән генә шикләнми. Тукмалар, штора, тюль саталар. Виолетта Приданың штрафларга исе китми. Шәхси сәүдә урынын булдырырга да җыенмый. Проще штраф платить. Ничего страшного. Если быть честным, вести предпринимательскую деятельность оказывается невыгодно. Лучше нарушать закон, заплатить 1000 рублей штраф, не делать никаких санитарных книжек, не делать никакого фитосанитарного контроля продукции, не платить налогов, не платить аренду. Пришел, штраф заплатил 1000 рублей и работаешь. Все. Вот, наверное, придется в следующем году поступать так. Әмма әлегә Юлия Иванова бирешми. Төрле инстанцияларга хат яза, берничә көнлек сәүдә сәнәгать палатасында үткәрелгән түгәрәк өстәлдә катнашты. Биредә эшкуарларны борчыган мәсьәләләр хакында сөйләштеләр. Юлия ханымны борчыган сорау шәһәрдәге күп кенә эшмәкәрләргә кагыла дип билгеләп бетте шәһәр прокуроры. Һәм әлеге мәсьәләне шәхси контроленә алырга вәгъдә итте. Фәридә Сабирҗанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Салым инспекциясы 1 июльдән онлайн кассаларны куллану гамәлгә керү турында искәртте. Шул уңайдан эшмәкәрләр өчен атна сайын дүшәмбе, сишәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә 10 сәгатьтә салым инспекциясында оператив контроль бүлеге хезмәткәрләре тарафыннан контроль касса аппаратларын куллануның яңа тәртибе темасына ачык дәресләр үткәрелә. Чара турында тулырак мәгълүматны 304603 телефон аша алырга була. 19 июньгә Чаллыда 4335 эшмәкәрнең 1060 онлайн касса яңа тәртип буенча теркәгән. Бу 25%-ны тәшкил итә. 8 июльдән Россиядән Грузиягә авиарейслар вакытлыча туктатыла. Бу хактагы документка 21 июньдә Владимир Путин кул куйды. Юлламаларны 21 июньгә кадәр алган туристлар туроператорлары белән килешүне үзеп акчаларын кире кайтара ала. Шу вакытлары 8 июльдән соң булса да акчаларны тулы күләмдә кире кайтарырга мөмкин. Тулырак мәгълүматны республика буенча Роспотребнадзор идарәсенең кайнар элемтә номерына шалтыратып белергә мөмкин. Республикада көчле яңгырлар, яшен, боз явуы һәм секундына 24 метр тизлектә җил көтелә. Гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мөхитне күзәтү идарәсе мәгълүматлары буенча якын арада Татарстанда кисәк кенә һава торышы бозылырга мөмкин. Гадәттән тыш хәлләр һава торышы начарланганда реклама токталарыннан, юл билгеләреннән һәм электр үткәргеч линияләреннән ераграк торырга кирәклеген искәртә. Зур агачлар янында торырга, алар янында машиналарны да калдырырга ярамый. Көчле җилдән сакланырга теләп, йорт диварларына яки җәмәгать транспорты тукталышларына да ышыкланырга ярамый. Түбәләрдән шифер кисәкләре яки башка түбә ябу материаллары төшәргә мөмкин. Хәтер һәм кайгы көнен чаллылар велосипедларда билгеләп үттеләр. Велохәрәкәт иртәнге сәгать 4-тә Бөек Ватан сугышы башланган сәгатьтә оештырылды. 50-гә якын велосипедче Ватан ана мемориалына барып чәчәкләр салды, шәмнәр кабызды. Мондый искә алу чарасы Чаллыда быел 2нче тапкыр үтте. Катнашучылар саны артып бара. 29 июнь көнне Самар өлкәсенең Камышлы авылында Бөтен Россия авыл сабантуе була. Өлкә хакимияте карары белән анда истерткеч эчемлекләр сатылмаячак. Тыю бәйрәмгә 1 көн кала кертелә, сабантуеның программасы бик зур. Кырышлары батырларын бүләкләү, көрәш, ат чабышы, халык уеннары, милли ризыклар ярминкәсе. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Аттестационный пункт «Надежность» проводит аттестацию сварщиков и специалистов сварочного производства по НАКС, а также все виды контроля сварки и металлов. Телефон 70 76 20. Эффективное лечение воспалительных заболеваний у женщин. Прием ведет опытный врач-гинеколог. Урологический центр «Урамед». Запись по телефону 49 22 10.